Исәмісіз бүгіннен яңалықлар білін сізні мен Румил Карамиев таныштырашақмын. Иқтибарызға шығарылышының төп темалары қақында. Шаллыда да президент білен бірге харакетінің махсус бөлігі ашылды. Активистлар бірінші іш күнін нәрсеге бағышлады. Гүзел Шихапова біліп қайтты. Бір тәулік доғымында зәңгер яулықсыз, 30-дан 13 yurtында яшаушыларының газсыз тұрының сәбәбін хабаршыбыз білішті. Бүгін бүтін дүнияда донор күні белгілеп өтілі. Әлігі акциядан шалғы студентлары да шеттеп қалмады. Педин сүйікті Лисан Ханова болып қайтты. Шаллы ТВ каналында шәһәр башлығына сұрау бір проекті старт olды. Яңалықлар ижат түркімі 100-ге якын шәһәрдәшебезнең сұрауларын тыңлады. Җиңүчегә төп бүлек хаҗ сәфәренә юлланма. Шаллыда мөселман яшьләр арасында татар милли көрәш һәм армспорт буенча Россия күләм турнирлар узды. 37 меңгә якын Шаллы шәһәр күләмендә катнашты. Быелгы шимбә өмәсе зур масштабта узды бирде. Мәктәп укучылары, студентлар, ветераннар, депутатлар һәм 6 меңгә якын оешма вәкиле катнашты. Шәһәрдәшләр парк һәм скверларда, йорт ишегалларында, проспектларда тәртип урнаштырды. Шәһәр хакимияте җитәкчелеге Муса Җәли скверында агачлар утыртты. Киләсе шимбәдә алар җиңүнең 70 еллыгына багышлап аллея булдырган ниятли. Анда 70 төп агач утыртылачак. Әмәгә президент белән бергә хәрәкәтенең җирле бүлеге дә кушылды. Нәкъ менә шимбә аларның беренче эш көне булды. 10-дән артык иҗтимагый оешма, парклар, йорт ишегалларын чүпчәрдән арындырды. Агачлар утыртты. Президент белән бергә хәрәкәт активистлары беренче эш көннәрен Гренада паркын җыештырудан башлады. 2015 ел парклар һәм скверлар елы дип игълан ителде. Шуңа күрә иҗтимагый оешма вәкилләре бу урынны махсус сайлаган. Безнең үзебез өчен, безнең будущее өчен, безнең балалар өчен һәм шулай ук һәр вакытта без шунда физкультурага чыгабыз, уйныйбыз, йөгерәбез, кич белән гулять итәргә чыгабыз. Президент белән бергә хәрәкәте составына әлегә республика буенча 40-тан артык оешма керә, әмма киләчәктә Татарстан күләмендәге проектларны гамәлгә ашыруда катнашучылар саны артыр дип көтелә. Безнең республикада 30-га якын социаль президент программалары гамәлгә ашырыла. Башка оешмалар безгә үзләренең теләкләре, безнең белән эшләүләре, теләкләре бар икән, безгә керә алалар, безнең белән эшли алалар. Шәһәр күләм өмәгә идарә итү оешмалары, җәмәгать үзидарәләре дә кушылды. 36-нчы мәхәлләдә өмәгә 6-да-1, 7-дә-1 йортларында яшәүчеләр дә чыкты. Алар җыештырып кына калмады, 15 каен агачыда утыртты. Бик күңелле үтте бу бәйрәмнәр. Инде менә хәзер республиканский уровеньга да чыктык. Шундай бәйрәмнәр ешрак булсын иде. Өмәләр Орловка бистәсендәге Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә куелган һәйкәл янында да булды. Гыз бистәсендә урнашкан Чудо-дети педагогик үзәгендә дә ел дәвамында җыелган чүпчәрдән котылдылар. Президент белән бергә хәрәкәте кысаларында шәһәрдә тагын бик күп эшләр башкарылачак дип вәгъдә итәләр бүлек җитәкчеләре. Активистлар рәтендә булырга теләүчеләр Нур яшьләр үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Бір тәулік дәвамында зәңгәр яулықсыз Шаллы телеканалының кайнар элемтә телефонына 30-дан 03 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Бір айлық игзәкләр тәрбияләүче яшәни елларга җитешеп кичтән бирле кайнар ризык капканым юк. Балаларны ашатырга күкрәк сөтем бетте дип зарланды хәтта. Кичә кич белән йортның бер подъездында газны өзеп киткәннәр. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Сколько раз включила, и все это тоже щипали тоже попробовала. Потом это тоже со спичками тоже не горит она. 30-дан 13 йортының 6-нчы подъездында газны кичә кичке 5-тән соң өзәләр. Әмма Шаллы газ хезмәте беркемне дә бу хакта алдан кисәтми. Газ бетү хакында белмәгәч, Баяновлар да алдан ашарга әзерләп куймыйлар. Микродулкынлы мичләре, электр плитәләре дә юк. Чәй куям дип барган, газ эшләмәй. Кызым әндәштем дә, газ юк. Ничек кабынмый икән кызым дип эндәшкән, ул карады да, газ юк, трубада ди. Кыз балам бар бәләкәй кызым. Кичләрен дә ашамаган, иртә белән дә ашамаган. Хәзер мәктәпкә барабыз, хәзер дә ашарга юк. Менә ипи белән су эчеп бара инде. Мәдинә 2-нче сменада укый, төштән соң ул бер тапкыр мәктәп ашханәсендә тамак ялгап ала. Ашысы килмиде кыз, әмма шушы подъездда 10-гә якын нәни балалар бар. У нас там соседи, маленькие дети, тоже не кушают. Ну только молочко пьют там. 30-дан 13 йортында яшәүчеләр әле яры исән калдык дип сөенә. Шаллы газ авария хезмәте диспетчеры сүзләренә караганда, оешмага әлеге йорттан газ исе килә дип шалтыратканнар. Шуңа күрә тиз арада бөтен подъездны газдан өзгәннәр, мәгълүматны бары тик подъезд ишегенә беркеткәннәр. Барысына да 3-нче катта яшәүче фатир хуҗасы гаепле ди диспетчер. Он
самовольно разобрал. Ул үз билеге белән газ плитәсен сүткән, шул сәбәпле фатирга газ исе таралган. Ул безнең белән элемтәгә керде инде, инструктаж үттем ди. Хәзер элеватор тавына безнең бинага килергә тиеш. Газ плитәсен сүткән фатир хуҗасы ишеген ачмады. Шаулыгаз хезмәткәрләре шәһәрдәшебез барлык кимчелекләрне төзәтү белән газ бирәбез дип ышандырдылар. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Бүгін бүтін дүния донор күні белгіләп үтілі. Әлігі игілеклі акциядан шолы студентлары да шитті қолмады. Социал-педагоги технологиялар һәм ресурслар институтының студентлар тулай тұрағында қан беру иштырылды. Яқшылық ішлі акциясы бүгін Татарстан доноры бұл республика проекты білен бірлікті иштырылды. Теміні қабарчыбыз Лейсан Ханова дәвам ете. Тиешле кагазларны тутырганнан соң студентлар башта беренчел тикшерү уза. Аларның бармакларыннан кан алалар, сәламәтлекләрен тикшерәләр, кан төркемен билгелиләр. Аннары шәй бүлмәсе. Беренче курс студенты Игорь Стрелков та бүген кан бирүчеләр арасында. Әзерләнеп тормам инде, шул ашамадым, эчмәдем, бер итәрләнеп тордым да өсен. Иптәшләр әйтү буенча килдем инде монда. Яхшылык эш килде, һәм кешеләргә добровольческий килгән идем. Бүген акцияны безнең институтның активистлары белән бергә оештырдык. Бу акция инде 3-4 ел эшли һәм бөтен студентлар, безнең институтта укыган бөтен студентлар бу акция турында белә. Кан салу үзәге белгечләре әйтүенчә, бүгенгә бигрәк тә тискәре резуслы беренче төркем һәм уңай резуслы икенче төркем канга ихтыяҗ зур. Ә инде бүгенгедәй күчмә чаралар донорларны табуда ярдәм итә. Эффект, конечно, есть, потому что... Әлбәттә, монда чаралар нәтиҗәле, чөнки югары уку йортларында яшьләр күп. Аларның каннары да әйбәт. Кан исә һәр вакыт кирәк булып тора. Кан биргән студентларга 2 көн ял бирелә. Алар барлык донорлар шикелле үк 524 сум акча да алды. Туклану өчен каралган бу сумманы һәркем үзе теләгәнчә тота ала. Бүгенге акция яхшылык эшләр республика проекты белән берлектә оештырылды. Кан биреп чыккан һәркем менә монда иштәлектәге табличкалар тотып фотографияга төште һәм аларны шунда ук кан бирүчеләргә истәлеккә бирделәр. Лейсан Ханова, Арат Закиров, Яңалыклар. Алда не бары 2 минутлык реклама чыгарылышы, ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк, бездән аерылмагыз. Шолы ТВ каналында шәһәр башлыгына сорау бир проекты старт алды. Яңалыклар иҗат төркеме 100гә якын шәһәрдәшебезнең сорауларын тыңлады. Җиңүчегә төп бүләк хаҗ сәфәренә юлланма. Шолыда мөселман яшьләр арасында татар милли көрәш һәм армспорт буенча Россия күләм турнирлар узды. Только в апреле принимаем сбережения под 10%. Выплата процентов ежемесячно, страхование каждого рубля. Инвестиционная компания «Подъем». Надежное сохранение накоплений. Телефон 20 53 15. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Жилой комплекс «Пчелы-Яр» предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с «Пчелы-Яр». Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Datsun Ondo от 376 тысяч рублей. Datsun Mido от 432 тысяч рублей. Кредит 5,5% на 3 года. Акос Челны 203302. Олар туры эфир студиясын сәхнеге алыштыра. Ришат Хажиев, Лилия Махмутова, Гүлия Хайдарова, Лилия Закирова, Резида Шакирова, Зөһрә Фатыйхова. Күңел радиосы беренче тапкыр татарча мюзикл тәкъдим итә. Бар да мәхәббәттән башлана. 28 апрель кичке сәгать 7 Энергетик Мәдәният сараенда. Сіз яңалыклар чыгарылышын карыйбыз, ә без дәвам итәбез.
Шолы ТВ каналында шәһәр җитәкчесенә сорау бир проекты старт алды. Бу елларда сәүдә кварталында безнең иҗат төркеме эшләде. Бер сәгать дәвамында шәһәрдәшләр телекамера аша борчыган сорауларын бирде. Мөрәҗәгатьләрне язмача бланкларга да тутырдылар. Барлыгы 100дән артык сорау кабул ителде. Шимбә көндезге сәгать 12 сәүдә кварталы. Яңалыклар иҗат төркеме шәһәрдәшләр белән шушы урында, шушы вакытта очрашты. Шәһәр башлыгына сорау бирергә теләүчеләр бирегә күпкә иртәрәк килеп чиратка баскан иде. Кемдер үз сорауын махсус бланкка, кемдер камерага яздырды. Сәгать ярым эчендә бер генә сорау да кабатланмады. В настоящее время нас не допускают на этот участок, и территория наша обнесена забором. Просим, пожалуйста, помочь нам в этом и записаться на прием к вам. Шаллыда анда бүгін идәне Крополенда неге бүгілмеге пойыз жүрді. Міне қазір 14 жылының октябрьінде ол пойызын тоқтаттылар. Электричкенде. Міне қазір анда біздің енді көбірек пенсионерлар, инвалидтар, оқушылар жүрейінде. Міне қазір бик ауыр халде қалдық біз. Я хотела бы узнать, когда судебные приставы будут эффективно работать по должникам-алименщикам? Когда восторжествует историческая справедливость. Почему в Парке Победы, в День Победы, не происходит торжественный салют в честь Дня Победы 9 мая? Кабер шәһәрдәшләр бирегә төркем белән килде, сорау бирер алдыннан тиешенчә әзерләнделәр. Сүз уңаеннан чыгауларны борчыган сорауларның күбесе урында ук хәл ителергә мөмкин. Күп сораулар мәсәлән ЖКХ сферасын кагылышлы шул ук ЖКХларда да карала алыр иде. Әмма җавапсыз калган. Безнең спецпроект кысаларында һәрбер кеше үзенең соравына җавап алыр дип ышанабыз. Яңалыклар иҗат төркеме ГЭС бистәсендә дә эшләячәк. Чираттагы сорауларны кабул итү көне кайчан булыр, алдагы чыгарылышлардан белерсез. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Илназ Тимирбаев. Яңалыклар. Шолада мөселман яшьләре арасында татар милли көрәш һәм кул көрәше буенча Россия күләм турнирлар узды. Җиңүчегә төп бүләк Хаҗига юллама. Әлеге спорт чарасы 7нче елын оештырыла. Аның географиясе елдан-ел киңәя. Быел турнирда Татарстан һәм Башкортстанның 16 районнан тыш Чечня Республикасы Ставрополь өлкәсеннән дә спортчылар катнашты. Төп таләп мөселман булу, намаз уку. Килемгә чыгар алдыннан спортчылар намаз гыйбадәтен белү-белмәүләре турында тест үттеләр. Толырак хәбәрчебез сюжетында. Турнирдыга кулу белән ачылды. Шараның максаты физик тәрбия бирү белән генә шикләнми. Көрәш кылемы һәм армспорт өстәле мөселманнарның аралашу, берләшү урынында. Монда намаз укучы җегетләр җыелышып, бер-берсе белән танышып, номер телефоннар белән аралашып, һәм шулай ук киләчәктә дә бөтен мөселманнар бергә булып, бердәм булып алга таба барсыннар иде. Көрәш безнең ике поражение хәтле була, потому что ни өчен көрәшләр, чтобы нормально гына үзенең көчләрен сынап, чынлап көрәшеп, көрәштән моторына итеп ләззәт күреп, көрәшне ясарга исәп булды. Кул көрәше һәм татар милли көрәш турнирында катнашучылар арасында 12 спорт мастеры һәм мастерлыкка кандидат булды. Әлеге ярышта даими көч сынашучылар белән бер рәттә, биредә тәүге тапкыр катнашучылар да бар. Монда көчле көрәшчеләр җыелган, чөнки бу турнирны күптән хөрмәт итәләр. Бу Татарстанда, Россиядә дә бу турнирның авторитеты бик зур. Шуңа күрә бик матур үтә көрәшләр. Быел кул көрәше 2 үлчәү категориясендә, ә татар милли көрәш 5 үлчәү категориясендә узды. Армспорт буенча 70 килограммга кадәр үлчәүдә беренчелекне узган ел турнирында да беренче булган Чаллы егете Руслан Хамидуллин яулады. 70 килограммнан артык үлчәү категориясендә беренче урынны Башкортстаннан килгән спортчы алды. Татарстанда беренче тапкырмын, беренче тапкыр җиңү яуладым. Үземнең җиңүем белән бик канәгатьмен. Иншаллах Хаҗга баруны яулыйсым килә, иншаллах. Хаҗга юллама җиңүче гадәттәгечә җирәбә салып билгеләнде. Быел аңа Ринас Гарипов ия булды. Ә командалар арасында беренчелекне Әлмәт спортчылары яулады. Айгөл Юнусова, Андрей Рачеев, Яңалыклар.
Көңілден татарча мюзикл радиоша тауышларыңына иштірге көніккен алып барушыларына артистлары бұларақ та сәхнеде көріге мүмкін болаша. Көңіл радиосын тамашашыларға қызықлы шоу-программы бүлі етірге жина. 28 апрель күнні энергетик мәдәниет сарайында барда мәхәббәттен башлана деген мюзикл қойылаша. Көңіл алып барушылары республиканың тонылған жыршылары бір сәхнеде шығыш ясаяшақ. Хәтті мәхәббәтте де аңлаташақлар. Тамаша қадар бір отна вақыт қалып келе, билеттар сатуда әліге бар, алып қарға ашығыз. Бик қызықлы һәм мауықтырғыш болашақ тиештірушылар. Yoqti hisler, yoqti xatirələr gənə qaldıracaq. Ne üçün degəndə, şu artistlarımızın, talantlı artistlarımızın motor itib, jırlaularından gayri, onların səhnədə nişik itib, usta itib, oynaularını bilsəgiz idi. Həm indi bizim şu olub barışlarımızın şu qədər usta, həm şu qədli motor itib, jırlı bilirlərinə də şok qatırsız. Әтілесің Миләүшә, мен сиңа тагын бер җыр бүләк итәм. Jırlar eşit. Җырны сез 28 апрель көнне кичке сәгать 7-дә энергетик мәдәният сараенда ишетерсез. Барда мәхәббәттән башлана. Рәхим итегез. Шолы ТВ каналы һәм Күңел радиосы хезмәткәрләре сезне барыгызны да концертка чакырып кала. Мин Румил Карими бүгенге сезнең белән саубулашам. Безнең көндезге чыгарылышларын да карарга онытмагыз. Исән-имин булыгыз. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31.